Қадірлі достар, сіз Dünya студиясы тапшыруын қарайсыз. Бүгін бізде Бельгиядағы татар жамғияты рәйсі Лилия Уәлиева қонақта. Хайырлы күн, Лилия ханым. Есенсіз. Ең бірінші нәубәттә сізге не Татарстанға нинди җилләр ташлауын ашыклап китик әле? Біздің мұнда бек көп туганнарыбыз, дусларыбыз. Бек яратып кайтабыз, елға бір болса да тырышабыз кайтырга Казанга, Татарстанга, районнарга кайтабыз. Һәм Бельгияда яшәүче дип әйткәч, безнең инде тыңлаучыларыбыз, милләттәшләребез колакларын торгызганнардыр. Шуннан да татар кешесенең Бельгияда яшәп ятуы, ул гына да түгел, татар җәмгыяте рәисе булуы бик тә шаккаткыч хәл бит. Гәрчә хәзер инде татарлар дөньяның бөтен кытгаларында яшиләр дип әйтсәк тә, татар җәмгыяте рәисе дип әйтерлек Бельгияда шул кадәр татарлар күп яшимени? Икеш татар булса да, алар барыбер җыелышалар, нинди илдә яшәсәләр дә, чәй эчәргә, бәлеш пешерергә, җырларга һәм биергә. Шуннан инде алар үз оешмаларын тырышалар, оештырырга. Бездә шулай бер 5-6 ел элек җыелышып уйладык, аны официальный статуска кертергә, чөнки үзебез арагына җыелышып чәй эчеп булмый, кайсы вакытны хатлар да язасы туры килә, мөрәҗәгать итәргә туры килә. Шуңа күрә без инде аны регистрировать иттек Бельгия королевствосында. Барыбер ул эш шулай ук бара инде әкрен генә. Официальныймы, үзебезнең өчен генәме? Күңел өчен бара инде ул. Сіз әйттегез, менә 6 ел элек без регистрация ясадык дип, сезнең Бельгияда яшәүегезгә ничә ел? Һәм сез анда нинди җилләр ташлады? Бельгияга татарлар төрле юллар белән киләләр. Кемдер Киевгә чыга, кемдер Азия республика якларыннан качып килгәннәр инде андагы 10 ел элек вакыйгалар буенча. Студентлар киләләр, мастер-класс ясарга, эшчеләр, яшь эшчеләр киләләр, контракт буенча 1-2-3 елга эшләргә. Шулай итеп 4-5 причина буйлап киләләр кешеләр Европа илләренә. Бездә мин уйлыйм 500 татарлар яши дип, чөнки 150 адреска, электронный адреска без җибәрәбез хат. Бер гаиләдә 2-3 кеше яшидер дип уйлыйбыз да, аны шул 150-не тапкырлыйбыз да, шулай 500 дигән сан китереп чыгарабыз. Алар инде кайсылары китеп баралар, аннары яңадан һәр елны кушылалар кешеләр. Алар әйтәләр, мин 10 ел инде монда яшим, уйламаган идем татарлар бар дип, интернет аша таптым сезне дип. Шуңа күрә ул 500 точный сан түгел инде, исәптә генә тота торган сан. Һәм гомумән менә кызык бит. Кайчакта чит илгә барып чыксаң, Татарстан дип әйтсәң, аны кеше аңламыйча тора. Андыйлар бар әле. Алар Казакстан дип кабатлап сорыйлар, Казакстан белән бутыйлар. Бельгияда татарларны ни дәрәҗәдә беләләр һәм безне гомумән сез анда ничек кабул итәләр һәм Татарстан турында беләләрме? Беренчедән Рубин футбол командасына бик зур рәхмәт. Шушы сүзне әйткәч, бөтен бельгиецлар Казан, Рубин дигән сүзне ишеткәч Казан дип куялар. Аны беләләр кая урнашканын, аларның нинди көчле икәнен беләләр. Һәм хәтта Рубин командасы еш килә Бельгиягә, рәхмәт яусын аларга, дан тараталар. Икенчедән универсиадага рәхмәт. Алар шулай исемне зурайттылар, ныгыттылар, көч бирделәр. Аннарсын инде үзебездә күп сөйлибез татар дип, алар тартар дигән соусны беләләр. Чингисханнан татарлар сугышканнарын беләләр. Аннары ул татарлар бик тыйнак милләт булгач, алар сугышып йөрмәгәч, алар турында ул усал милләт булмагач, аның турында күп ишетмәгәннәр инде. Һәм мин сезгә сорау биргән идем, сез әйттегез әлбәттә, кем нинди сәбәпләр белән килеп эләгә монда дип, һәм без шәхсән сезнең Бельгияга килеп чыгып төпләнеп калуыгызның сәбәбен ачыклап бетермәдек. Әле бит безнең янәшәдә сезнең кызыгыз да кунакта, шуңа күрә сез анда ничек барып эләктегез? Мин үзем Бельгиецка Киевгә чыктым. Мине сельская жизнь газетасы командировкага җибәргән иде. Шуннан мин рус мәкаләләре яза идем. Бельгиядан, Бенилюкстан, чөнки аларның авыл хуҗалыклары бик көчле анда. Мин
Берничә елдан соң кияүгә чыккан идем. Иптәшем Жан исемле, ул минем ян җылысы бирә торган кешем. Аннан соң кызыбыз Амели туды. Мин анда 12 ел китеп урнашканыма кызым Амели туды. Тагын бер зур кызыбыз да бар, ул Казанда туган иде, Регина исемле. Үземнең гаиләм бар анда. Һәм бездәге кебек үк, бездә әйтик, рус теле һәм татар телләре дәүләт теле булса, сездә Бельгиядә белүемчә Нидерланд һәм француз телләре дәүләт теле. Сез гаиләдә нинди телдә аралашасыз һәм бер-берегезне сезгә тел өйрәнү авыр булмадымы? Жан татарча өйрәнәме? Мин үзем анда киткәндә француз теле белән киткән идем. Димәк, беренче очрашулар ирем белән безнең француз телендә узды. L'amour дигән сүзләр белән бергә. Аннан соң ирем әйтте, яхшы эш табыр өчен син нидерландский, фламандский язык өйрәнергә тиеш дип, мин аны алфавиттан башлап шушы фламандский телне өйрәнеп киттем дә, хәзер инде эшемдә кулланам 2 телне. Идә без бер тел инде шушы фламандский. Балам белән мин татарча һәм русча сөйләшәм. Балам йөри шимбә көнне рус мәктәбенә, русча язырга, сөйләшергә өйрәнә. Үзебез зур кызым белән тырышабыз аны татар милләтенә тартырга. Кызым минем, зур кызым Регина татарча бик матур сөйләшә, җырлый, шуңа күрә сеңлесе белән ул күп татарча җырлыйлар, алар табышмаклар әйтәләр. Татар телен минем кичкенә кызым җөмләләр белән ала. Бер генә сүзләр белән түгел, димәк, минем ашыйсы килә, әни миңа җитте, әнием бәгерем, җаныем, тагын ничек әйтәсең? Әнием бәгерем, җимешем, алтыным. Ул тыйнакланып утыра инде чөнки. Шулай итеп без 4 телне бутап яшибез инде бергәләп. Дуслар, бүген Дөнья студиясында кунакта Бельгиядан килгән кунагыбыз Лилия Вәлиева, ул анда татар җәмгыяте рәисе вазифаларында башкара. Лилия ханым, гадәттә чит илләргә барып чыксаң, безне Казакстан белән бутыйлар. Татарстан дип торасың, алар әйтәләр, Казакстан диләр. Һәм инде монда шактый гына аңлатырга, Тукайларны, Муса Җәлилләрне әйтергә туры килә. Кемнәрдер аларны беләләр, кемнәрдер универсиаданы якынрак килеп әйтсәң. Моның бер дәгаебе юк, әле безнең үзебезнең Татарстанда да кайвакыт Муса Җәлилнең исәнме, вафат микәнен дә белмәүчеләр бар. Әмма Бельгиядә Татарстанны беләләрме? Сез әлбәттә әйтеп киттегез, Бельгиядә татарлар шактый күп дип. Һәм белгән очракта татарларга ничегрәк мөнәсәбәт? Бельгийцлар үзләре Татарстанның кая урнашканын белмиләр. Без татарлар дигәч, әлбәттә инде алар сез әйткәнчә әзрәк уйланып калалар да, biz әйткәч, Рубин дигәч, шунда ук сискәнеп Казан дип җавап бирәләр. Рәхмәт Рубин футбол командасына, алар Татарстанның данын күтәрәләр, тараталар, безгә еш киләләр. Аннан соң икенчесе сез әйткән буенча универсиада, ул да бик каты Татарстанның данын күтәрде. Аны хәзер ишетәләр, беләләр, таныйлар, аңлыйлар. Безгә дә җиңелрәк аңлатырга Казанның нәрсә икәнен. Татар милләте элек-электән тинак булгач, сугышып йөрмәгәч, тарихта калмаган инде аның турында күп язмалар. Шуңа күрә без хәзер инде аны яңадан аңлатабыз нәрсә икәнен. Һәм миңа калса, менә әз генә вакытка чит илгә китеп яшәгәндә дә тизрәк үз илеңә кайтасы, туган ягыңа кайтасы килә, үзеңнең милли ризыкларың сагындыра. Сез ансы да бар, безнең Татарстанда яшәп тә, татар гаиләләрендә тәрбияләнеп тә, милли ризыкларыбызны пешерә белмәүче яшьләр бигрәк тә күп инде хәзер. Сез Бельгиядә, мәсәлән, ирегезне, Жанны һәм гаиләгезне, гомумән сезгә килгән кунакларны милли ашамлыклар белән сыйлыйсызмы? Нәрсәләрне аерым яратасыз? Һәм безнең Жан татар милли ризыкларыннан нәрсәләрне бик ярата. Һәм Бельгиядә гомумән безнең милли ризыкларга хас инде үзләренең ризыклары юкмы? Минем иптәшем ярата эшпешмак, бәлеш, шәкшәк, аларны ул үзе дә сыра башлый,
һәм инде катнаша да шуларны ясаганда, балаларым да катнаша. Бельгийцлар да безне чакыралар, нәрсә ашыйлар алар татарлар диеп, біз кызлар җыелышып матур итеп бизәнеп татар милләт киемнәрендә үзебезнең бөтен әйберләребезне, рецептларыбызны алабыз да, алар янына килеп, өйрәтәбез бөтен бельгиец хатыннарын ничек кисергә, ничек пешерергә, аның рецептларын нидерландский телдә таратабыз. Ул без аны елда үткәрәбез анда очрашуларны. Хәтта быел инде әйдәгез әле хәзер сез безне өйрәтегез, дөрестән ничек ул картошка фри, мидия ташбакаларны ничек пешерергә диеп. Без шундый бик матур гына май айында очрашу үткәрдек. Чиратлап ничек аны беренче рецептның беренчесен ничек, икенчесен ничек барсында матур иттереп кенә үткәрдек. Без анарга бик шат, чөнки алар да безне нәрсәгәдер өйрәтергә телиләр. Шушы бәрәңгедә ит инде алар ашыйлар, күп яшелчә ашыйлар, яшелчә, җимешләр. Шулай бер-беребезне өйрәтеп яшибез инде. Рәхмәт, менә сез әйттегез, фламанд телендә гаиләдә аралашабыз дип. Һәм бит ирексездән менә инглиз телендә булсын, башка телләрдә булсын, безнең охшаш сүзләр шактый. Төрки телләрен инде әйткән дә юк. Фламанд телендә безнең татар сүзләренә охшаган сүзләр очрап куямы? Кит дигән сүз ул француз теленнән килгән инде, китеп барган инде ул, кит дигән сүз. Рус телендә һәм фламанд телендә 500 сүз бар дип әйтәләр. Брюки, стул, бөтен диңгездән килгән каюта, ватерлиния, солдат, рюкзак, траншея, бульдозер. Шулай бит, Амиле? Үзегез чагыштырганыгыз юкмы соң? Кара, бу татар сүзенә охшаган бит дип андый сүзләр юкмы? Юк, андыйларны ишеткәнем юк. Һәм сез әйтеп киттегез, рус якшәмбе мәктәпләре эшли дип. Безнең инде татар кешесе буларак иң авырткан җиребез чит җирдә балаларны татар телен өйрәтү һәм аны саклау. Менә бунда бит инде ярый рус якшәмбе мәктәпләре бар, балаларыгызга татар телен әле бит безнең Амили кичкенә зур кызыгызны әйттегез инде татарча бик яхшы белә дип. Амили белән ничегрәк, ул татарча беләме? Минем зур кызым аңлатты, җөмләләр белән бирергә кирәк диде. Баланы берәр сүз генә өйрәтмәскә, бөтен җөмләсе белән тоташ бирергә кирәк диде. Һәм алар бергәләшеп җырлыйлар да, шушы җырдан ул ытып кала җөмләсе белән ниндидер мәгънәне. Аннан соң ул инде, димәк, аш-су тирәсендәге сүзләрне бик яхшы аңлый. Шушы беренче тема була инде телне өйрәнгәндә, гел булыша ул аш-су дигән тематика. Аннары матур сүзләрне дә әйтә. Амили миңа әнием, бәгерем, алтыным. Әйтәле, скажи. Ул инде уңайсызланып калды. Ярар, әле бит әйттегез, менә бергәләп җырлыйлар дип, бәлкем безгә Амили берәр җырда бүләк итәр. Әйе, алар апасы белән дә бергә җырлыйлар, ул аерымда җырлый белә. Шулай бит, җырлыйсыңмы? Бер көз балашы чыгарган, багышлап әнисенә. Ике бергә үҗелеп тиеп, иеткә энәсенә. Көяш, көяш миңа балкый, мәңге нур сипә. Көяш гомере телим мин, әнием сиңа. Көяш, көяш миңа балкый, мәңге нур сипә. Көяш гомере телим мин, әнием сиңа. Рәхмәт, кызым. Аннан соң ана теле дигән сайт безгә искиткеч булыша. Рәхмәт яусын хөкүмәткә, дәүләткә шушы сайтны безгә бүләк иткән өчен. Бөтен Европа татарлары, мин уйлыйм, дөнья татарлары да шуны кулланадыр.
ул сайт зинһар өчен калсын татарлар өчен, читтә торып яшәүче кешеләр өчен күп сораулар бирәләр безнең милләттәшләребез. Ул дәресләрне ничек кулланырга, ничек аны регистрация үтәргә, кайберләре шунда кереп китеп, постоянный пользователь булып калалар. Рәхмәт шушы ана теле сайты өчен. Рәхмәт. Әлбәттә, безнең тапшыруны да әле карарлар һәм үзләренең күңелләренә киртләп куярлар дип уйлыйм. Һәм сез татар җәмгыяте рәисе буларак, әйтик, шушы милли мәсьәләләрне күтәрү, милләтне ничектер телне саклату, гореф-гадәтләрне саклату җәһәтеннән тагын нинди эшләр планлаштырасыз? Нәврүз генә, Сабантуй гына, Тукай бәйрәмнәре, татар ашлары бәйрәмнәре генә җитмәй. Без уйлыйбыз, кем ул 10 елдан соң безнең Сабантуйларыбызны алып барыр. Татарстан гына өлгерми бирергә безгә артистларны. Үзебезнең балаларыбыздан артистлар ясарга кирәк дип тырышабыз. Шуңа күрә без инде тырыштык татар балаларын Татарстаннан чакырып, аларны балалар лагерында ял иттерергә. 14-13 елда ул безнең бик матур гына узды. Хәзер инде татар группасы 15 елда булачак. Әгәр дә Татарстаннан килә торган балалар булса, без аларны матур гына каршы алабыз тагын. Быел июль айында эш смена үтәчәк. Бөтен Европа иленнән 1-2 бала киләчәк, Алла бирсә. Шуңа күрә безнең группа көчле булачак. Татарстан бире үзенең 2 укытучысын, Алла бирсә. Шулай иттереп, июль айында 10 көнлек смена үткәрәбез. СПА дигән матур гына санаторий урынында. Ул нәкъ шушы СПА тәмле сулар чыга торган җирләр инде, Бакирова кебек урыннар инде ул. Аны үз заманында Петр I ачкан булган. Ул анда 1 ай ял итеп, сулары белән дәваланып үткәндә, аннарсын шушыны Рәсәйдә дә табыгыз диеп, йомыш биргәч, минеральный вода килеп чыккан картада. Шушы матур гына дәвалана торган урынга балаларны чакырып, 3 сменалык лагерь оештырырга ниятебез бар безнең быел. Рәхмәт. Кадерле дуслар, бүген Дөнья студиясында кунакта Лилия Вәлиева булды. Ул Бельгиядә, Брюссельдә яшәүче милләттәшебез һәм ул анда татар җәмгыяте рәисе вазифаларын башкара. Лилия ханым, без әлбәттә әңгәмә барышында мин сезгә әз генә кагылып киткән идем ул сорауына. Сез җавап бирмәдегез. Сезнең хәзер поле чүзес тапшыруындагы кебек туганнарыгызга, әти-әниләрегез исән булса, кайда яшәүен әйтеп, аларга сәлам юллау мөмкинлегегез бар. Рәхмәт. Мин үзем Әлкәй районында туган идем, Чуваш Кишево авылында. Ул иҗади кешеләргә бик көчле авыл, күп артистлар биргән, күп җырчылар, шагыйрәләр биргән авыл. Хәтта Муса Җәлил дә анда үзенең яшьлеген үткәргән, Казан коммуна булып 31 елларда ул анда командировкада булган. Минем дәвәнием аны матур иттереп кенә сөйләде. Муса Җәлил анда яшәп, мандолинада уйнап, бөтен яшьләрне өйрәткән, бергә җыелышып, матур җырлар җырларга, җәй көне кичәләр уздырырга. Ул анда коммунистический партия командировкасында булган инде, аларның кушуы буенча урожайлар анда арттырып эшләгән. Хәтта безнең авылдан күп ученыйлар да чыккан. Барсында әйтеп җитмим инде. Гади милләттәшләремә, авылдашларыма беренчедән рәхмәтләремне белдерәм. Мине гореф-гадәтләремә өйрәткәнгә, Чуваш Кишево урта мәктәбенә рәхмәтләремне, сәламнәремне җибәрәм. Казанда минем әнием яши, Дания һәм туганнарым, Алсу сеңлем, Гүзәл сеңлебез яшиләр. Шуларга гелгеш кунакка кайтабыз. Аларны да хәтта елда кунакка чакырабыз үзебезгә Бельгиягә. Классташларыма, туганнарыма, белгән кешеләремә сәламнәребезне тапшырабыз. Кабул итеп алырлар дип уйлыйм. Мин үз җәһәтендә
Сез әле Бельгиягә кайткач, безнең бу тапшыруны карап, Амелига сезнең авыздан ирешелгән кебек итеп, мин аңа үземнең бер шигыремне укыйм хәзер. Сез аны җае чыккан сайын Амелига укырсыз. Кызым инде зур үсте, матур күлмәкләр сырый. Көне буе караса да көзгедән бер дә туймый. Шәшләрен әле тегеләй, әле булайга тарый, әле кызыл, әле зәңгәр күлмәген киеп карый. Аның инде тиз генә әни буласы килә. Мин кызыгып карап торам. Бәби буласым килә. Сезгә тапшыруыбызга килгән өчен шиксез рәхмәтебезне әйтеп, гаиләгездә, шәхси тормышыгызда һәм иҗтимагый эштә зур уңышлар теләп, безнең бу очрашуларыбыз дәвамлы булуын теләп, сезнең белән саубуллашабыз. Рәхмәт сезгә тапшыруга чакырган өчен, уңышлар сезгә.